Район басу кырларыннан шикер чигендере алу темпы артканнан арта бара. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсеннән алынган мәгълүматлар буенча, 25 сентябрьгә район буенча тамыр 5373 гектарда җыеп алынган. Бу барлык мәйданның 59%-ында эш башкарылган дигән сүз. Уңыш гектарыннан уртача 458 центнер тәшкил итә. Чигендер казу белән 12 ропа комбайны мәшгуль. Зәй республикада чигендер алу буенча да лидерлыкны бирмәй. Восток агрофирмасы исә чигендер алу темпы буенча алдынгылыкны тота. Агрофирмның баграж бүлекчәсендә эш оешкан төштә бара. 2020 елга безнең Сарсаз баграж бүлекчәсе буенча 511 гектар мәйданда чигендер чәчелде. Бу чәчелгән мәйданнар 3 мәртәбә җәйге сезонда шүп үләннәргә каршы эшкәртелде. Аннан соң 2 тапкыр 2 мәртәбә шулык мәйданнар микроудобрение төрле стимуляторлар белән тагын 2 кат эшкәртелеп чыгарылды. Менә бу көндә шул үстергән чигендернең уңышын җыю бара. Бүгенге көнгә 141 гектар мәйданда чигендер алынды. Уңыш уртача 503 центнер тәшкил итә. Комбайнчылар һава торышының коры булуыннан файдаланып, 1 минутны да исраф итмичә эшли. Әлеге бүлекчәдән Геннадий Герасимов зур тәҗрибәгә ия комбайнчыларның берсе. Ул 80нче еллардан бирле чигендер алуда катнаша. Техника башта булды, тәшкилчеләр безнең рус милиция чәчкечләр белән эшләдек. 2004-тә агрофирмалар яшәп, яңа технологиялар белән эшли башладык. Немецкий чәчкечләр кайтты, тракторлар яңарды. Хәзерге вакытта МТЗ-82 белән чигендер чәчәбез. Чәчү алдыннан, конечно, көздән үк ашламасын кертеп куябыз. Яздан эшкәртәбез җирне, тәпәттәге ашламасын кертәбез. Тишелеп чыгуга уже тотынабыз инде. Гербицидлар эшкәртергә, чүгүләнергә каршы, куркышларга каршы. Менә тәпәттәге удобрение ашламасын кертәбез тагын. Дүртәр кат эшкәртәбез инде. Менә шул дәрәҗәләре шушының дәрәҗәсе шушыдыр дип уйлыйм инде менә. Комбайнчы уңышның мул булуына балалардай куана. Хәзерге вакытта менә шул чигендерләрне җыябыз, алабыз, казыйбыз. Ничек уңыш куана? Уңыш төрле җирләр төрлечә, 600 гектар җирләрдә бар. Хәзер среднем где-то 450 тирәләр белән барабыз. Урарайнысы. Эшләү көйкүмләр. Чигендер казу белән бер рәттән чималны басулардан чыгару эше дә бара. 3 погрузчик чимал төйү белән мәшгуль. Барлыгы 69 мең тонна чигендер чыгарасы бар. Бүгенге көндә завод тулы куәтендә эшли. Тәүлегенә 8 мең тонна чигендер эшкәртелә. Шул рәвешле аграрийлар алдында 15 октябрьгә чигендер казу эшен төгәлләү бурычы тора. Рәзимә Кашапова, Александр Тимофеев, Денис Ипатов, Татарстан хәбәрләре.